Кабатлап йөргән минең балаларым, кабул булган кылган минең дугаларым. Бынан да бармы ул бәхет дөньяларда? Бездән буынды балалар алыштыра. Рәхмәтле Ходаема, аткан таңыма, яшәү көсү биргән, кешелекле иткән. Рәхмәтле Ходаема, яшәү нурына бәхет тәмен биргән, һау сәламәт иткән. Иман сәламәтлек булһын һәр вакыт бәрәкәттә. Яшәйек тормышта куанып карап киләсәккә. Мөхәббәт йылыһы китмәһен безнең йөрәктәрдә. Кабул булһын әйтелгән изге теләктәрдә. Рәхмәтле Ходаема, аткан таңыма, яшәү көсү биргән, кешелекле иткән. Рәхмәтле Ходаема, яшәү нурына бәхет тәмен биргән, һау сәламәт иткән. Рәхмәтле Ходаема, яшәү нурына бәхет тәмен биргән, һау сәламәт